Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, qadrli musulman qardaşlar. İslamda gilem aluu tüp talaplарның bireһе. Bilimgә ынтылһак, дөрес фекерләргә өйрәнәбез. Шулай ук бәхеткә юлыбыз асыла. Шул нияттән сыгып, бүген без һезне хәләл финанслар буенча белгес Айгөл Шафиеваның кәңәшләрен тыңларга чакырабыз. Хәерле көн, Айгөл. Хәерле көн. Шәригать буенча финанслау нескәлекләрне кайда өйрәндегез? Иң баштан мин шәригать буенча түгел, просто ябай финанслар тураһында гына укый башланым. Шуннан соң мин Алтын хандык дигән, ягъни Золотой сундук дигән YouTube каналга эләктем дә. Онда күп итеп кыска гына 3 минут, 5 минутлык кына роликларда күп әйберләрне аңлаттылар. Шуннан миңа нык кызык булып китте лә, мин ул китаптар укый башланым. Төрле блогерларда бул темага. Үзем финанс консультациялар эшләй башлагач, уже аңланым, миңа кирәк фундаменталь белем. Төпле белем алырга кирәк икәнде аңлагач, мин Казанский федеральный университетта исламский финанс дигән магистратурага менә әле 1нче ел укып йөри. Бул миңа нык кызык булгач, бөтә ердә лә табаһың белемде. Мин кемдер белемле, кемдер эксперт икән, уже вис белә башлагач, һәрбер тамсыны үзең алып тораһың инде. Конференциялар үтәме, әле фәнни яктан да күп белемдәр ала башланым. Ул статьялардан, диссертациялардан да күп әйберләр белеп була инде. Әле федеральный закон кабул булгач, исламский финансы тураһында күп кешеләр ул тураһында һөйләй башланылар. Күп уку йортлары курслар ачтылар. Мәсәлән, безнең Өфө калаһында ла финансовый университет курсында финансовый университетта кыска курслар ачтылар. Ул 36 гына сәгать булһа ла төпле белемдәр алырга мөмкин. Ул кешеләр эшләгән кешеләргә актуальный инде. Бездә мусламандар күп бит инде Башкортстанда. Менә һез үзегез бухгалтер булһагыз, һезнең предприниматель эшкуар булһагыз, һезгә ул белемдәр нык кирәк булһас, һез аны барып ала аласыз. Шуннан башка төрле блогерлар, экспертлар үзләренең белемдәрен онлайн курслар эшләп бирәләр. Аларны ла алып була инде. Шулай өйдә генә утырып, телефон менән генә күп белем алып була. Өфө кала мәчетләренең береһендә һез үткәргән лекциялар булырга туры килде гыйнвар аенда. Шул көнгә кадәр мин аксага, уның әйләнешенә бәйлеп бөтә нәмә лә харам дип аңлый торгайным. Әлхәмдүлилләх, яңлышканмын. Рәхмәт һезгә, Айгөл. Күзебезне астыгыз. Шуга әйдәгез, иң башта без хаклана торган әйбердән, рибанан һүзебезне башлайык. Рибаның ниндәй төрләре бар? Риба нәмә икән белер өчен безгә бер генә хадис җитә. Мөхәммәд пәйгамбәр бурыс биргәндә ниндәй файда килә, ул риба дип әйткән. Мәсәлән, без кешегә 1000 сум бирһәк, әйтһәк аңа, миңа 1010 сум кайтар дисәң, ул 10 сумы 1000, шул 10 сумы риба дигәнде аңлата. Мәсәлән, без кешегә бурыс бирһәк, ул шуннан безгә берәр инде күсәнәс килтерһә, ул күсәнәс элек килтермәгән әйбер булһа инде, мәсәлән, ул да риба булып килеп сыга. Бурыс биргәндә нинди генә булһа ла файда, шул риба булырга мөмкин. Шуңа бик хак булырга кирәк. Ипләп кенә бөтә эшләребезне эшләргә. Акса биреп тору өчен күстәнәс биргән кешегә ул да риба хәмәк булып сыгам. Ул риба булмаһын өчен 3 кагыйдә бар. Ул күстәнәсте кеше көтмәскә тиеш. Беренчедән, икенчедән, һез ул күстәнәс бирәм дигәнде алдан беленмәскә тиеш. Өченчедән, унда күстәнәс бирү юлаһы булмаска тиеш. Шунда һез сын күңелдән кешене шатландырам дип күстәнәс бирһәгез, онда риба булмай инде. Ләкин хак булырга кирәк. Кешегә әйбәт эшләйм дип, кешегә гынах эшләмәскә инде. Шуңа шундый бәләкәс кенә әйбердә лә без хак булырга була белһәк, Алла безне зур бәлләрдән дә коткарыр дип ышанам. Бу бер ягы инде. Икенче ягы, Алла Тәала әйткән безгә:
риба алу гына гынах түгел, рибаны бирү дә. Мәсәлән, кредит алу бит. Без кайбердар уйлайдар, мин бит миңа алмай, риба бит миңа килмәй, мин аны бирәм генә. Ул гынах түгелдер дип уйлайдар. Алай дөрес түгел. Рибаны алу гына түгел, бирү дә гынах. Күбрәк тә әйтермен, бирү генә түгел, аны язып куйган кеше, менә ул даже алмаганда, бирмәгәндә, ул шул килешүдә язган гына, ул кешеләргә гынах. Ошо килешүдә шаһид иткән ике менә кешеләр, улар да гынах булыр. Шуңа рибанан нисек һеҙҙән килеп сыга шул тиклем ерак булырга кирәк. Аның куркынычлары күп, ләкин бөтә куркынычларын да һөйләп беткә килмәй, сөнки менә икенче урынга килгәндә инде кешеләр, шулай мусулмандар беләләр куркыныч икән. Шуннан улар бөтә бердән дә курка башлайлар. Аны ла дөрес түгел. Без белемле булырга тиешбез һәм белергә тиешбез. Ошоһы ярамай, моныһы ярай, моныһынан куркам, моныһын эшләйм. Шуның өчен безгә белемдәр кирәк, төпле белемдәр. Моныһы ярай, моныһы ярамай икәнен. Алла Тәала безгә әйткән, кем рибаны ала, ләкин бирә, уга Алла Тәала яу аскан инде. Бер кемгә лә башка бер нинди гынахка ул яу асмаган. Зина эшләһәң, ул яу асмаган. Кешене үлтерһәң, ул яу асмаган. Рибага яу аскан. Ни өчен тиһәң? Чөнки ул булай караһаң, хәзер куркыныч эш түгел һымак. Мин бит бер кемдән дә талап алмайм дигәндәй кешеләр бар. Мин бит бер кемгә лә зыян килтермәйм дигән кешеләр бар. Берәү дә ярахатланмый. Ләкин ул бөтә җәмгыятьте боза. Экономиканы, икътисадты боза. Күп менә кризистар булганы бар. Һин караһаң, менә мин әле укыган вакытта кризистарды без үтеп китәбез. Һин караһаң, уйлайһың, менә ошонда аларның кредитный процент булмаһа, ул кризис был тиклем зур булмас ине. Кешеләр бит эшһез калдылар, өйһез калдылар. Менә 2008 елдагы кризис турында әйтәң. Күп алам әмердә килеп сыктылар. Ни өчен тиһәң? Чөнки менә шул судный процент ул бөтә экономиканы нисәйтәм? Шархымак. Күрсәткә терәнин. Шуңа ул Алла Тәала аңа яу аскан, чөнки ул бөтә җәмгыятьте, бөтә икътисадты боза. Кредит шул риба булгас, үзенең өйен халырга, фатир алырга йыйынган яшьтәр, мусулман кардәшләр нимәшәргә тиеш? Безнең илдә хәләл ипотека бармы? Ысынлап та хәләлме? Әле Сбербанк хәләл ипотека асты инде, һәм Акбарста хәләл ипотека бар. Шуңа күрә хәләл итеп ипотека алып була. Ләкин мин күп кешеләрдән ишетәм, ул бит нык хакын нык күп диләр инде. Менә әле бит льготный ипотекалар бөтәһе лә яраталар инде. Һәм күптәр уйлай, ул льготный ипотека ябай ипотеканан проценты әдәрәк булгас, гынаһы ла әдәрәк дип уйлыйлар. Алай түгел. Аны ла дөрес түгел инде. Һәм шундый 10-15 ел элек кайбер имамдар әйтәләр ине. Һеҙҙең икенсе сара булмаһа, һеҙгә йәшәргә урын булмаһа, һеҙгә ипотека хәләл булырҙыр дип әйтәләр ине. Әлеге заманда алай әйтеп булмай инде. Чөнки безнең хәләл ипотека бар һәм беренченән, икенченән әле менә фатирды арендаға алу ул хәзер кыйбат тормай инде. Ләкин һәр кешенең үзенең шарттары бар, һәрбер хәл үзе каралырга тиеш. Мин фетва бирә алмайм, ошолаймы, ошолай түгелме дип. Чөнки был бөтә галимдәр йыелып бирә торган фетва инде. Безнең илдә яраймы алай эшләргә, юкмы дигәндә. Мин әйтәләм, бездә бар ысулдар, саралар, без хәләл ипотека алабыз дигәндә. Шуңа кемдәр уйлайдыр икән, фатир алырга, хәләл итеп алырга мөмкин. Әйтәйек, минең бер якынымдың ярты миллион аксаһы бар ди, һәм ул мин яки ул килем алырга теләй. Уның банкка ала алмайбыз бит инде, унда процент өстәлә, уның кабаты килмәй. Ошо яткан аксанан кайдалыр индереп, шул сумманан килем алып буламы? Килем алу юлдары бармы безнең җәмгыятьтә? Күптәр беләләр инфляция дигән әйберде. Без бөтә аксабызны банкта гына һаклаһак, ябай счетта гына, ул берничек тә үсмәй.
Инфляция аларды аша барган һымак инде. Без 1000 һумга менә йомырка хакына гына кергәндә ярты ел элек ул 2 һум ине, әле ул 160 һум, 2 тапкырга күбәйгән. Без шул ук акчага кәмерәк әйберләр ала алабыз. Шуңа инвестиция дигән әйберләр турында һөйләйбез инде. Ул безгә ярдәм итә безнең акчаны үстерергә вакыты менән. Менә исламский финансовый компания дигән әйбер бар безнең илдә инде. Ул Казанда гына 3-4 компания, менә Амаль дигәндә әйтеп китә алам. Мин аларның хуҗаларын беләм, нык белемле, нык ничек әйтәм, ихлас кешеләр. Шуны кәңәш итә алам. Амаль, Нур Финанс дигән компаниялар, алар бөтә операцияларын исендә булган. Олардың эшсеһе шариатский эксперт. Бөтә һәрбер операцияны, һәрбер тиенде тикшерәләр, кайда барганын. Шуңа анда акчаны хаклап була. И ул елына үсәсәк. Аның үсеше у кадәр зур түгел. Ул 7-10% булырга может елына. Ләкин анда ул банковский вклад депозит һымак түгел. Аның контракт ул килешү мудараба дип атала. Без банкка халганда, алар банк әйтә, без мутлак рәвештә һезгә шул ничә процент кайтарабыз ди. Ләкин исламский финансовый компаниялар, ислам финанс компаниялар, алар әйтмәйләр, шул ничә кайтарабыз дип. Нисек килеп сыга, күпме эшләй алалар, нисек нинди сәбәпләр була, нинди аларның эше буенча карап, олар прибыльдән ниндидер яртыһын мәсәлән бирәләр һезгә. Яртыһын үзләренең эшенә калдыралар, ярты прибыльдә ошо һезнең акчанан эшләгән ул һезгә бирә. Шулай инвестиция эшләп була шундый компанияларга. Һәм дә мин фондовый рынок турында һөйләп китәм үземнең кәңәш биргән сакта инде. Чөнки фондовый рынокта анда рәхәт кирәүе 1000 һум да итә инвестиция эшләй башларга. Ләкин фондовый рынокта ул бит акциялар, компанияларда хатып алу. Ул компаниялар халал эш менән булышырга тиеш. Бар компаниялар халал эш менән булышмаган. Мәсәлән, Beluga Group. Ул шарап хаталар инде. Андый компанияларга аңлайһыгыз, безгә хатып алырга ярамай. Шундый шарттарды белеп, тикшерелгән компанияларда гына хатып алһаң була. Һәм ул шулай ук акчаны үстерергә ярдәм итә. Без 10 елга акча хаклабыз килә икән, без шулай компанияларда хатып алып, ул компаниялар үскәс, безгә лә акча эшләйләр инде. Шулай акчаны үстереп тә була. Банк системаһы мусулман ислам инвестициялар нәмә менән айрылган дигән тагы бер айрылышы бар инде. Банктан без кредит суда алһак, мәсәлән, мин эшкуар. Суда алам, берәй эш үземнең башларга инде. Ул эш килеп сыкмаһа, мин акчаһыз да калам и бурыслы калам банкка. Эшкуар ислам дине буенча, шариғат буенча алһа акчаны, мушарика мудараба дигән килешү буенча, ул кем инвестор да, эшкуар да бергәләшеп акчаны югалталар, ләкин олар бергәләшеп нинди килем бар, шуны бүлешәләр инде. Мәсәлән, һез 100 мең бирәһегез икән, ул 100 меңдән 500 мең эшләйһегез икән. Һез аны бүлешәһегез. 100 мең эшләнегез икән, 90 меңгә килеп сыкты. 10 мең югалтыгыз икән. Шул югалтуды шулай ук бүлешәһегез инде. Шулай итеп, ул гаделлек килеп сыга. Инвестор менән эшкуар арасында. Банк системасында улай түгел. Без еңелһәк тә, еңелмәһәк тә без бурыслы булып калабыз. И ул бурысты бездән тартып аласаклар, приставтар менән монда өеңдә хатаһыңмы, машинаңда хатаһыңмы, ничек баһала һин бирергә тиеш. Шулай итеп, ул безнең җәмгыятьтә ничек тигезлекте боза инде. Кемнең акчаһы бар? Банкларның, алардан күбрәк булып килеп сыга. Кемнең акчаһы әз булган булай да, алардан тагы әзрәк килеп сыга инде. Өйдә хакланган яки инвестицияга һалынган акчанан закат түләнергә тиешме? Һәм ниндәй күләмдән ул бүленергә тиеш? Без беләбез, закат ул безнең исламның 5 фарзы инде. Ул шаһада, намаз, закат, хадж һәм ураза.
Менә урада алдынан без бурыстарды берип алдынан бөтә бурыстарды капларга дигән инде шул зәкят урада вакытында күп кешеләр бирәләр. Чөнки без урада Рамадан аенда эшләгән эштәр алар күбрәк булып безгә савап килтерә инде. Шуңа күрә ул зәкят аксанан ул байлыктан бирелә. Мәсәлән, подоходный налог дибез. Ул күпме без акса эшләнек, шул аксанан без 13% бирәбез. Зәкят ул ни күпме байлыкты һез йыя алгансыз, шул байлыктан бирелә. Мәсәлән, һез ел буена 1 миллион эшләнегезме, 100 миллион эшләнегезме, һез елның адагына ул аксаны виз таратып бетерһәгез, или ләкин беренемдә өй алһагыз зур итеп, ул аксанан бирелмәй зәкят. Ул тик эшләмәгән аксаны бирелә. Тик яткан аксаны. Тик шулай дип әйтһәң дә була бер яктан, ләкин бизнестан эшкуарлар үзләренең бизнесыннан да бирергә тиеш. Ул оборотный капиталдан бирелә. Мәсәлән, кеше магазинда эшләй икән, оның магазины бар, продуктовый. Ул шул магазиндагы бөтә товарларның хакынан бирелә зәкят. Кеше, менә мин үзем, минең бизнес әле юк. Мин үземнең аксам менә нинди счетта, нинди кыягат аксалар, шулардан виз бердән 40 өлешен бирергә тиешмен. Ләкин ул зәкят фарз бөтәһенә дә түгел. Кешенең нисабы булырга тиеш. Нәмәкә ул нисаб? Бездә шул аксалар 85 грамм алтын кимәлендә булһа гына безгә ул фарз. Ул акса булмаһа, Безнең акса күпме? 1000 сум инде. Безнең акса менә ул 500 мең тирәһе. Кирәк кешеләр ундай акса бар дигән. Аллага шөкер, әлеге вакытта күбрәк кешеләр зәкят түләргә тиеш инде. Һәм икенче яктан бар хадисларда ул алтын менән ханаларга ярай, һәм дә көмеш менән ханаларга ярай. Көмеш менән ханаһаң, ул 30-50 мең тигәндән була. Шуңа без үзебезгә шундый рәхәтлек эшләп, мин үзем эшләй эшләнәм инде. Минем мәсәлән 500 мең юк, ләкин минем 30 меңдән күбрәк аксам бар инде. Ул акса әле генә булырга тиеш түгел, ул бөтә ел буенча ул булырга тиеш. Чөнки әле генә килеп сыкһа, кәммәйенсә ел буенда шул акса булһа, һез бай кеше дигәндән аңлата инде. Аллага шөкер, менә мин дә үземне бай дип әйтә алам. Шуңа 30 мең булһа да, мин шул аксанан ният кылдым инде зәкят түләргә. Һәм кешеләр савап эшләйм тиһәләр, алар да шулай көмештән ханап, үзебезне бай дип шутлап зәкят бирә ала инде. Яткан көмеш алтыны ла шул граммдардан күбрәк була инде, шул авырлыктан. Ул төрле мазхабтарда төрлечә ханала. Кайбер мазхабтарда әйтелә, менә алкалар, беләзектәр булһалар, алар да шуларга диләр. Кайбер мазхабта әйтелә, ул шутланмай дип. Мәсәлән, безнең булган өйбез шутланмай, без яшәгән, без йөрткән машинабыз шутланмай. Без ул мәсәлән хатырга дип өйтүдек, ул безнең байлык дип шутлана. Үзебез яшәгән өй, ул зәкят анан түләнмәй инде. Ул менә яшәгән, безгә кирәк көн һайын кулланган әйберләрдән башка әйберләрдән, аксалардан гына түләнә. Айгөл, һез лекциягызда шулай ук финанс ястык турында һөйләгәйнегез, запас акса тоту хакында. Хәүфһезлек мендәре тидәр инде уны. Гомумән, Аллаһка тәвәккәлләп яшәгән мусулманга акса йыю килешәме? Финанс ястык, русса финансовая подушка, ул сүннәт дигән дә була. Пәйгамбер алейхиссалам үзенең хадисларында әйткән, кеше 1 ел яшәргә акса булырга тиеш дигән. Икенче бар урын, менә безгә зәкят без әйтеп киттек, ул фарз. Һәм кеше бөтә фарздарды үтәргә ынтылырга тиеш. Менә без уйларга тиеш, мин бай булгым килә, миңа Алла Тәгалә кул биргән, күз биргән, һәләттәр биргән, мин ул һәләттәрдән дә зәкят түләргә тиешмен. Ничек мин алар зәкят түләйм? Менә ошо эшләп, үземнең бәлки берәй бизнес асыптыр, бәлки матур эштә эшләптер, күп акса эшләптер. Мин ул шулай кешеләргә ничектер файда эшләргә тиешмен. Һәм дә зәкатты түләргә ынтылу булһа, ул аңлатыла безнең нисап булырга тиеш. Ул безнең 500 мең сум ел буена булырга тиеш бездә. Шул да була инде безнең финанс ястык. Шулай дип әйтергә була.
Икенче яктан, без беләбез, бурыс биргәндә кеше һәрбер көненә ул ошо бурыс хакы хымак садака биргән дип савап кешегә бирелә инде. Ә без ничек кешегә бурыс бирә алабыз, үзебезнең финанс яктык булмаһа? Безнең менә ул бит көтеп тормайдар, һинең хәзер мин менә 2 ай гына ям да шуннан һиңа бирәм дигәнде көтеп тормайдар бит. Ул менә кешенең берәнди хавыф килһә, или күп тапкыр бездә менә Instagramда или WhatsAppта безгә җибәрәләр, ошо кешенең өйе янында акча кирәк дип, ошо кеше сирләнә акча кирәк дип, курбан салганда акча кирәк. Ул бөтенләй вакытында акча бирер өчен безнең финанс яктык булырга тиеш. Менә килтер дә сыгар акчаны. Һәм шулай булһа, без көн һайын бер савапты ла Ирдә аткырып калдырмайбыз, бер савапты ла эшләй алганды без исраф итмәйсәкбез. Алла Тәала әйткән, биргән кул алган кулдан әйбәтрәк. Ул әйтмәгән, биргән кул, бер нәмә эшләмәгән кул алган кулдан әйбәтрәк димәгән. Бирмәһәгез ярай, алмагыз главный дип әйтмәгән. Ул әйткән, биргән кул алган кулдан әйбәтрәк дигән. Шулай итеп, ничек биргән кул булырга кирәк? Безнең аксабыз булмаһа, без ул аксаны тегеләй булай таратып йөрһәк, үзебезнең нәфсте тыя белмәһәк, ул бит финанс яктыкта я белергә кирәк. Без үзебезнең зарплатаны шул ук көндә тотынып бетһәк, без аны хаклай алмаһак, без ярлы дигәндә аңлата инде. Без һорау бернинди хәвефлек килһә, мәсәлән, тишек ватылһа, без бурыска керергә тиеш буласакбыз. Нисек бурыска кермәскә? Безнең финанс яктык булырга тиеш. Күп кешеләрне беләм, алар үзләренең горурлыгы өчен миннән акча һорагым килмәй дип кредитный карта алалар. Чөнки кредитный карта алалар да анда әйтәләр, анда бит 5% период, мин бит процент түләмәйм диләр. Ләкин без әйтеп киттек, ул бит процентный түләмәүдән генә түгел. Һин, мәсәлән, ул 2 кеше менә процент менә кредитный договорды язып торһаң да аларга, һиндә гынах була. Бында һин кредитный договорды үзең кулъязмаңны куяһың. Һәм менә кредитный карталарның шундый ни бар, кешенең финанс яктык урынына аны кулланһалар, килеп сыга менә бер ай зарплатаны бирмәй тордылар, икенче ай бирмәй тордылар. Шундый 2 генә ай булһын, һин процентка эләгәһең инде. Шулай кеше гынахка керә, аның финанс яктыгы булмаһа. Менә бер уйламаган урыннан дигәндә була. Артык аксаны кайберләр өйдә хакларга куркалар, шундай ук түбән процент менән банкта хаклай. 0-дан 0,1% менән банкта хаклаусылар бар, мусулман кардәшләр арасында. Зур сумманан күп кенә акча йыела бит инде ел һайын. Шул акчаны кайда файдаланырга мөмкин? Садака итеп бирергә яраймы уны? Без теләмәенчә, безгә килгән проценттар, картала, мәсәлән, килергә мөмкин 1 тин булһамы да, 10 һум булһамы, шулардан безнең акчаны талартып була. Ләкин бу акчаны бирергә кирәк. Бер инде яхшы эшкә 2 Садака итеп түгел инде. Садака итеп түгел, закат һәм садака итеп ул акчаны бирергә ярамай. Чөнки закат менән садакага безгә хәләл акча гына бирә алабыз. Икенче шарты ул кешенең ризыгына эләкмәскә тиеш. Мәсәлән, һезнең булган бер балага туалетный бумага алһагыз була, подгузник алһагыз була, или мәсәлән, юл эшләгәннәр икән, шуңа бирһәгез була. Ният, садака яки закат дигән булырга тиеш түгел. Мин ул акчаны акчамды тазартырга дип бирәм дигән ният булырга тиеш. Шунда без ул акчанан үзебезнең акчаны тазартасакбыз. Шулай ук әйтеп үткә килә. Кешеләр әле менә азыктарын, Аллага шөкер, хәләл, харам дигәнде айыра башланылар. Тавыкты менә инде, ошоны хәләл, мин аныһын гына ашайм, колбасаны хәләл, аныһын гына ашайм дип уйлыйлар. Ләкин без ошо рибага уйламаенча гына бирелһәк, ул безнең китәгә эләкһә, безнең шул хәләл дип алган тавыгыбыз да харамга әйләнергә мөмкин. Чөнки ул харам акчага алынган әйбер, ул харам буласак. Шуңа шундый нескәлекләрен белергә кирәк. Һәм үзебезнең акчалары тазартып торырга кирәк. Яңгыш эләккән рибалардан да. Андай сара бар.
йылына бер тапкырмы, анда кварталга бер тапкырмы, айына бер тапкырмы, һезгә нисек оңайлы шулай эшләргә инде. Әле безнең хәләл счёттар да ачыла инде. Менә Сбербанк Зәки Валиди урамында исламский офис ачтылар. Анда кирип хәләл булган счёт ачарга ярый, и анда һезгә проценттар бирмәйсәктәр. Шулай дип хәләл итеп акчаны һаклап була. Акбарста ла шундый счёт бар. Анда минең үземнең Акбарста пока счёт, мин анда үземнең менә финансовый подушкамда һаклайм инде. Әлхәмдүлилләх, өйдә һаклау. Чөнки өйдә һаклау кыен, миңа ул нисек уңайлы, шулай итеп һакларга кирәк финансовый подушканы. Һәм банковский счёт ул нык уңайлы бер. Бу булай, менә Акбарстың счётына кергәндә инде ул хәләлне счёт дип атала, хәләлне карта. И анда проценттар бирмәйдәр. Һәм ул акчаны банк үзе харам әйбергә тотынмай. Менә без Сбербанкта или икенче бер банкта ябай счётта гына һакласак, ул акча менән кешеләр кредитка бирә алалар, башкаларга. Хәләл счётта һакласаң инде ул акчаны килешү буенча алар хәләл операцияларга гына куллана ала. Шундый бер файдаһы бар. Шул тиклем нескәлеккә тиклем хәләл итеп була үзебезнең акчада һаклауды. Айгөл, зур рәхмәт һеҙгә шундай файдалы, ҡыҙыҡлы әңгәмә өсөн. Ислам банкинғы, хәләл финанстар тураһында артабанда һөйләшербеҙ әле, иншаллах. Алла бирһә. Ҡәҙерле дуҫтар, беҙ һөйләшеүҙе йомғаҡлап, һеҙгә теләгебеҙ, бөтәбеҙгә теләгебеҙ, хәрәмдән һаҡланайыҡ. Ашар ризығыбыҙ, тапҡан малыбыҙ хәләл, эш ниәттәребеҙ яҡшы булһын.